исәнмесез. Август ayında olacak Yaşlar Forumuna әзірлік бара, bu турыда тапшырулар көп. Dünya студиясында бүгін эшлекле киңәшмә үткәрәбез. Тәбрис Яруллины беләсез, ул форумның рәисе, аның урынбасары, тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәйзрахманов, бу идеологларның берсе инде. Сөйләшәбез, нәрсә турында Тәбрис? Бу форумда нәрсә булырсың, не җыеласыз? 8 кеше инде 6 тапкыр җыелдыгыз. Инде караштырдым аны. Һәм нәрсә үзгәрде, һәм нинди максатта җыеласыз, нәрсә үзгәрәчәк? Менә шушы турыда конкретрак мәгълүмат бирсәк иде. Бу әңгәмәбез безнең бигрәк тә форумда катнашачак, татар яшьләр хәрәкәтендә катнашырга теләгән, яки татар милли хәрәкәтен белгән кешеләр өчен дип саныйм. Кирәкмәгән кеше карамыска да булдыра аласыз. Кемне милләт кызыксындыра, кем милләтнең киләчәге турында уйлый, ә киләчәк ул яшьләр, шулар карасын, уйласын, бәхәсләрсен, бәлки без дөресен дә әйтмәбез. Яшьләр форумы шушы турыда узган форумда, 6-нчы форумда шундый пункт язган. Икесен рус белән татар телләрен бер дәрәҗәдә укыту таләбен купларга, шәхси милли якшәмбе мәктәпләрен өйрәнеп аларны таратырга, ата-аналарга белем бирү оешмаларына милли белем бирүнең зарарлыгын төшендерергә дип шундый бер ымтылышлар бар. Нәтиҗә бармы? Татарча өйрәнү яшьләрнең үзендә, бала-чагада артамы, кимиме? Хөкүмәт тырышканлыгы, мәгариф системасының тырышканлыгы билгеле. Чыгымнар да күп. Дәүләт программасы да бар. Ел сайын фәлән 100 миллион чыгып тора. Яшьләр арасында сез сизәсезме бу эш? Нәтиҗә бармы һәм сез ни эшлисез? Әзрәк алдан кушыйм Тәбрис алдына. Мин гомумән безнең идеологиябез турында әйтмәкче идем. Безнең идеологиябез шундан гыйбарәт, без проектлар төзибез һәм шул ук мәгариф проектларын төзибез. Проектлар нигезендә без милләтне, яшьләрне уятырга омтылабыз. Һәм менә хәзерге вакытта бу проектлар нигезендә ниндидер яшьләр шәһәр субкультурасы барлыкка килә башлады. Һәм менә шул яшьләр татар яшьләре шәһәр субкультурасы ул татар телен ничектер модный тел итеп ясатырга мөмкинлек бирә. Һәм яшьләр арасында дөрестән дә ул хәзер татар телен белү, хәтта начар белсәң дә аны яхшырту өстендә эшләү, ул хәзер нидер Казаныбызда нидер модага керә башлады инде, Аллаһка шөкер. Һәм безнең алдагы эшләребез ул башка шәһәрләрдә дә шундый татар яшьләре субкультурасын булдыру. Килгәндә якшәмбе мәктәпләренә ул да безнең чиктер без аны проектлар рәвешендә күрәбез. Акыл фабрикасы да ул милли мәгариф системасына кагылышлы шундый бер проект итеп аны күрәбез. Һәм милли университет турында хәзер сүз алып барыла. Бу да милли университетка алып баручы бер адым дип саныйбыз шул проектны. Тәбрисин канәгатьме татар телен яшьләргә бирү һәм яшьләрнең татар теленә күчү тенденциясе белән канәгатьме? Канәгать булсам, мин бу эштән китер идем инде, мин уйлыйм шулай дип. Бер татар кешесе икенче татар егетенә кызына урысча эндәшә. Еш була бит. Күрәбез. Беләләр, белмәгәннәре түгел, белгәннәр эндәшә. Ничендер бу һаман дәвам итә кебек минем күз алдымда. Дәвам итә. Әлбәттә, татар телен белүдә һәм татар теле таралуда прогресс юк, регресс кына. Ләкин монда белү генә түгел, белгәнне куллану турында да әйтәбез бит әле. Янсы да бөтенесе бергә. Менә татар теле битеп бара. Безнең тормыштан китеп бара, шулай дип әйтергә. Хөкүмәт эшли, мәгариф системасы бар, кыскарса да бар улай. Дәреслекләр дә үзгәреп тора. Интернет та бар. Бар. Ләкин телевизорда бар. Менә бөтенебездә һәрберебез үз өлешен кертеп бара. Мин татар яшьләре һәм монда теге форум гына түгел, гомумән әйткәндә алар ягыннан татар теле интернет проектлары хайран. Мәсәлән, балага тәрбия бирү һәм белем алу проектлары гына 20дән артык интернетта. Әни яшьләр битарафрак кала һаман. Нишләп алай ул? Битараф калмый минемчә. Ну, театр бар. 20дән артык. Кайсы Россиядә алык мәсәлән, кайсы милләтнең 60ка якын дизайнеры бар мәсәлән.
татарча әйберләр ясый торган. Әйе, башка милләтләр. Мәскәүләрдә, мәсәлән, Мәскәүдә ясап ята ул, мәсәлән, татар киемнәре, стилизованный көндәлек кия торган. Аның дизайнеры да, рәссамы да, композиторы да җыелгач урысча сөйләшә. Юк, мин шуны әйтмәкче идем. Хәтта совет лагерендә тел проектларына килсәк, аларны да татар яшьләре шулай итеп күп, минемчә, башка милләтләр белән чагыштырганда күпләп ясый. Менә бөтенесе чагыштырмача. Безнең өчен регресс бара. Без аны күрәбез. Глобализациядә үзелешен кертә, русификациядә үзелешен кертә. Менә 20-гә якын телеканал, интернет контенты. Бөтенесен үз эшен эшли. Без шушы глобальләшү, руслашу процессына каршы торучы бер барьерларның берсе. Димәк, халыкның, яшьләр массасының үзен уятып җәлеп итү кыен. Мин әйтмәс идем, теге Иҗтимагый оешма шуңа кирәк бит инде. Иҗтимагый энергияне җәлеп итү юнәлтелеш. Ну без юнәлтәбез. Бер мисал, домен сорадыгыз. Бик каты карарыгыз үтәлде. Татар дигән домен бар. Ничә кеше катнаша, ничә кешенең адресен беләсез. Татар домены белән рәхәтләнеп яши. Күптән түгел генә без Рима Бикмөхәммәтова менә белән берлектә ачтык без .татар дигән сайт. Анда бөтен анда ике теллелеккә багышланган. Ул татар телен куллану рейтингы. 3 айга бер оешмалар менә ничек хәзер мисалда аңлатам. Беренче тапкыр без министрлыкларны тикшердек. Димәк, илмә такталарын, приемныйлары, кабул итү бүлмәләре татарча. Рейтинг төзибез менә. Мин сиңа әйтәм, доменны һич югы шушы адрес булсын, шушы сайт булсын өчен генә дә таләп итәргә кирәк. Димәк, проблема бар, домен бар, мөмкинлек бар, әле мөмкинлек бар. Бирегез дип сорарга җиңелрәк, чөнки биргәнне көтеп утырга кирәк. Биргәч, сене битү авыррак килеп чыга инде. Ана теле проекты бар, мәсәлән, бездә анда бик каты катнашабыз, популярлаштырабыз. Без ел сайын Мин доменлы кеше күргәнем юк һәм ана телендә көн саен дәреслә өйрәндем дигән кеше сирәк очрый. Безнең бүлмәгә ешрак керсән, Ремзин абый ешрак күрәсән андый кешеләрне. Алар ел сайын без 1000-гә якын бөтен дөньядан җыеп заявка бирәбез министрлыкка. Дәүләт телләрен куллану буенча омбудсмен сораган идегез узган форумда. Сорадык. Кирәкме ул эш омбудсмендамы? Безнең бит әле дәүләт советы депутатлар бар, сез бар һәм проектлар бар. Бәлки ансында сорарга кирәктер. Эш нидә? Омбудсмендамы? Әле тақават сорыйсызмы аны? Мәсәлән, дәүләт советына килгәндә, анда күпме депутат татарча сөйләшә икән, татар телендә чыгышлар ясый икән. Күпме министрлыклар арасында, коллегиялар вакытында күпме чиновниклар татар телендә чыгышлар ясый икән. Менә шундый сорауга әле җавап татар халкы өчен негатив рәвештә әле бара. Омбудсмен идеясына килгәндә, әлбәттә әле ул идея әле үтәлмәгән, безгә андый омбудсмен кирәк. Аның ниндидер рәсми статусы булырга тиеш. Әгәр дә без, мәсәлән, без нәрсәдән бу идея гыйбарәт булды? Казан шәһәрендә, мәсәлән, архитектура мирасын саклау буенча омбудсмен булдырылды. Ул проблема шешелә башлады. Без ярдәмче статусында булды. Әгәр дә безнең шулай инде хөкүмәт шулай төзелгән, бер ноктадан бөтен решениялар килә. Шуңа күрә монда да әгәр дә баш кеше, республикада баш кеше янында шундый омбудсмен эшләсә, ярдәмче эшләсә, бу сорау яхшырак хәл ителә башлар. Һәм без милли җәмәгатьчелек һәм яшьләр оешмасы, картлар оешмасылары үзләре рәхәтләнеп үтәсә, шу законнар шулай бит инде. Менә төрле оешмалар бар бит. Яшьләр буенча созвездие йолдызлыкта бар, Идел оешмасы да бар, татар яшьләре көннәре дә бар, КВН да бар, Дүрт татар да бар, күпләр бит арай бит.
Антагы нинди яшьләргә аның авыл хуҗа ни Мәгариф министрлыгы буенча Булгар ана тел дигәндә бар, яшьләр министрлыгы буенча лагерьларда бар, проектлар күбалар. Оешма да бар, проектлар да бар. Менә шуларның эшендә катнашу, беренчектер бергәрәк эшләү мөмкинлеге теләге бармы сездә? Теләк кенә түгел, без Татарстанның яшьләргә караган сәясәтенә максималь рәвештә интеграцияләнгән, кертелгән һәм без катнашабыз. Ике атнага берме уздырыла яшьләр министрлыгында киңәшмә, бөтен яшьләр оешмасы җитәкчеләре анда катнаша. Без дә анда бар, без дә катнашабыз, бер-беребезнең проектларына йөрешәбез, ярдәм итәбез. Без бик якын Сәләт оешмасы белән мәсәлән. Аларның һәр проектларында диярлек без катнашабыз, күрәбез, аларның активы бездә бик яхшы эшли. Гомумән әйткәндә, ничектер менә яшьләр аларныкы, безнеке, проектлар аларныкы, безнеке дип әйтеп булмый. Менә безнең никадәр Татарстан командасы теге берләшкән, безнең яшьләр оешмалары да шулай бергә эшли. Ул яктан безнең ниндидер кискен каршылыклар юк. Иншалла, менә соңгы ике форумда кабул ителгән резолюцияләрне онытып бетермәгәнсез һәм үтәү турында шөгыльләнәсез. Әлбәттә, күренә кайберәүләре әле бик үк үтәлеттә үтмәгән яки кулда килмәгәннәр эш бар. Төп мәсьәлә нәрсә соң ул? Минем күз алдында яшьләрне, халыкны җәлеп итү, активлаштыру проблемасы кала бит инде. Менә шул яктан үзегезгә килик. Менә сезнең платформа сайтында, безнең Татар конгресс сайтында менә яшьләр яки гомумән татарлар ничә кеше укыйлар безне? Бармы менә безнең миллионнар, безнең 6 миллион халык бит инде, бит, иң аз дигәндә. Күпмерәк соң сезнең эштә катнашалар, интернетта хат язалар. Тик укыйлар. Ну, нинди саннар әйтеп була? Иң кечкенә саннар ул безнең аерым проектларының төркемнәре һәм сәхифәләрен алсак, иң кечкенәсе әлегә акыл фабрикасы. Ләкин акыл фабрикасында без анда сан артыннан кумыйбыз, без анда эштәлек артыннан, эштәлек өстендә эшлибез. Анда ялгышмасам хәзер инде язылучылар, укучылар саны 1000-гә якын. Ләкин акыл фабрикасында чыккан кайбер контентны 6, 7, 8 мең кеше карый. Мәсәлән, күптән түгел генә куелган ничегәле татар тарихы буенча Тарих институты әзерләгән һәм татар мультфильмы. 5 минутлык тарихи ролик, татарларның тарихы. Килеп чыгышы мәсәлән. Аерым менә шушындый кызыклы материаллар бик күпләп укыла һәм таратыла. Хәтта иң күпләренә килсәк инде, безнең форумның аккаунтлары, үзенең рәсми аккаунтлары Instagramда, Facebookта, ВКонтактеда һәм башка ахватны бергәләп санасан, ул 10 меңгә якын. Бик матур саннар әйтәсез. Менә мин гадәттәге агымдагы безнең милли хәбәрләргә, сезнең әңгәмәләргә реакцияны карасам, кайчагында 3 көнгә 15-20 караучы күрәм. Ешкына интернет сайтларында үзебезнең. Сезнең сайтта, безнең сайтта. Гомумән Данил Сафаров раслар мине актив рәвештә интернетка карап торучы татарлар тәэсир кала 1000 чамасы, 1000-2000 чамасы. Халык күп. Демәк, кайдадыр әле уянмаган, җәлеп ителгән халык. Аны бит ул бит саннан тормый. Мәсәлән, безнең күп кенә хәбәрләр чыгып тора анда 100 мең кеше караучы бизнес онлайнда. Анда 100 мең караучы Казан Фест, реальный времяларда. Татар интернеты турында, татар шанагы турында. Татар интернеты ул бит тел белән генә бәйле торган күренеш түгел. Ул булырга мөмкин инглиз телендә. Форумга килә 800 кеше, димәк, сезнең һәрбер төшкергәнегезгә 800 кеше минимум дигәндә, иң аз дигәндә карарга тиеш бит аны. Алар карый микән? Алар белән интернетта бар микән? Карый, әлбәттә. Караячак дип әйтә инде. Карый. Инде хәзер менә безнең газет журналларга язылып үтте. Шамалы бара. Татар басмаларына бикрәк тә 2000-3000 кая бу татар? Һәм безнең яңа гасыр телевидениесын караучы. Менә мин форумның җыелу максатын шулай дип аңлыйм аның. Бу җитәме безнең? Кая безнең халкыбыз? Газет журналга язылмагач, концертна бармагач, шулай бит инде. Сүз нәкъ татар интернеты турында барырга тиеш. Әгәр яшьләргә кагылсак, яшьләр гомумән кагазда эшләнелгән СМИларны әс укый, газетларны әс укый. Алар өчен интернет
күпкә якынрак. Әлегенә әйттем, татар интернетнан чәкешеп утырганын. Данил Сафаров та белә аны. Шулай инде бу ниндидер бер мөгъҗиза бар шундый. Безнең позициябез шундый, татар интернеты ул татар телендә генә булган мәгълүмат түгел. Әгәр дә без татар тарихына кагылышлы Татар матбугаты ул татар телен гамәлгә куюның бер коралы бит. Әйе. Димәк, аны укый, икән журналны укый Менә икән. карас, Мәскәүдә Иде яшәүче журналны чәкешеп укый. Сабантуйны чәкешеп укый. Шуңа шулай инде. Казанда, аннан соң Татарстанда яшьләр газеты бармы? Татарча. Урысча яшьләр газеты кая булды? Юк бит. Ремзилә бу нәрсәгә гәҗит, сайт булырга тиеш. Шулай дип уйлыйсызмы? Әлбәттә. Ни өчендер Гәҗитләр укымыйлар башка беркемдә. халыклар япмый. Әйдәгез Бездә япмыйбыз ич. Бездә япмыйбыз ич. Кинашик газетләр сез укыйсызмы? Кайбер әни өчен ул Акчарлак, Ирек мәйданнары, хәтта Татарстан яшьләре өлкәннәр өчен чыккан. Аның бер дистәләрчә мең тиражы бар әле. Әйе. Укыйлар Аллаһка әле шөкер, димәк, аны татар. ябырга ярамый. Аннан Әлбәттә. соң авыл Юк, район җирендә минем бит фикер ябу ягында түгел. Мин әйтәм, яшьләр каян мәгълүмат аласын. Алар шуннан ала. Һәм ул акчарлакларны син әйттең, аларның да бит хәзер китте аккаунтлар ачу. Мин карыйм анда Instagramда акчарлак инде чыккан үзенең аккаунтын ачкан, видеолар Ни төшерә. өчен бу эшкә куертам мин? Менә Татар конгрессы кабул итте концепция, милли үзәң һәм дәүләт программасы бар. Шушы эш безнең төп күрсәткеч бит инде. Нәтиҗә бармы, юкмы икән мин карыйм, әгәр дә концертка килсә, китабын укыса, журналын укыса, баласын татар классына, сыйныфына алып килсә, әле сөйләшмәдек бу төридә, ул бар дигән сүз. Юк икән, миңа гел әйтәләр, татар авылларында да татарча түгел, татар балалары урысча сөйләшәләр. Интернетта, ВКонтактеда урысча языша диләр. Шулаймы, юкмы? Юк, алай түгел. Алай категоричный түгел. Аллага шөкер, шунда мин бар. Агайны карагыз әле, сездә шушы чынында шулаймы, юкмы? Инде Facebookта бик күп контент татарча. Татар матбугатына килгәндә, әле бит аның контентның сыйфаты да сорау уята. Кызыкмы ул, ничектер кем ясый, Тарату усуллары, темалары нинди, Әле бит проблемалар күтәреләме? Ни өчен мин моны куертам? Әле бер әңгәмә булды инде катнаш гаилә турында. Башка милләт кешенә өйләнә дә, телендә татар гаиләгә татар теле керми. Ни өчен? Чөнки үзән калмаган дип булып чыга бит инде. Ике телле гаилә булырга тиеш бит инде. Яраттың икән Марҗанны, рәхимет яшә, ике телле бала үстер. Ремзилә, карале, менә контент ягыннан әйтергә, менә күптән түгел генә бер шундый мисал искә төште. Мәсәлән, хәзер бик популяр Казанда төрле менә шушындый яшел зоналарны саклау, паркларның үзгәрешләре, менә башка мәсьәләләр, менә Ноксинск нәрсәсе әле? Авышлыгы, Ноксинск авышлыгы, Әмәт урманы шулай бит. Ул мәсьәләләр бит инде менә башка СМИларда, интернетта бик каты күтәрелде, анда кешеләр анда спорлашты, очрашулар узды. Урманны саклап калдылар, төзүмәсен итмәсен. Хәзер Ноксинск авышлыгы турында. Менә кем татарча бу темалар турында яза? Мин аны интернетта бер кая тапмадым, менә Азатлык яза менә, шундый проблемалы темалар буенча. Булмаса кемгә укыйбыз? Юк, мин әйтәм, без укыйбыз Азатлыкны, менә шундый темалар язган өчен. Һәм Европалы Татарстанмы, менә блогы, менә ике. Ничек шулай буларга? Егетләр, менә бу тапшыруыбызда инде тәмамланып килә, беләсе килә, сездән генә түгел, сездән дә. Безнең хәзерге яшьләребез нинди китаплар укый икән? Шигырь фәлән укый микән? Алар нинди җыр ярата икән? Алар нинди музейларга йөриләр микән? Казанда, мәсәлән, Эрмитаж бар бит. Дәүләтчелек музее бар. Эрмитажда әле бара, инде март аеннан бирле Ибн Фатлан сәфәре турында. Карадыңмы? Булдык. Сез карадыгызмы? Ибн Фатланның. Мин махсус караганым бар. Кочевники Евразии дигән. Беләсезме, Ремзилә, миңа күргәзмә бар. Ибн Фатланны син әйтәсен, карадыммы дип, теге менә сырык яшьләрдән барганнармы? Күбесе бармасалар да мин аларны аңлар идем. Дөресен әйткәндә, мин еллык булган хәлләр турында предметлар. Юк, Ремзилә, мин анда бардым. Ләкин дөнья тәҗрибәсен белә торып, мин әйтмәс идем, Ибн Фатлан әлбәттә андагы экспонатлар, әлбәттә аның оештыручылары барсы да менә мактауга лаек. Ләкин дөресен генә әйтәм, менә дөньяда инде башкача экспонатларны
тәкъдим итү, кешеләрне кызыктыру һәм башка ысуллар башка. Менә Интерактив анда методикалар, барасын иә. тынлыкта. Hiç ризалаша алмыйм. Бу тарих. Тарихи он милли үзаңның нигезендә инде ул бит Ибн Фадланда түгел. Ибн Фадлан ул ичелекнең бер сәгате генә. Онда бит 1000 еллык булган хәл турында 2000 экспонат һәм бу экспонатларны Петровский бөтен Россиядән җыйган. Бер кашанда мондый коллекция булганы юк. Мин әйтәм, экспонатлары Тотып карагач, һичшиксез татар тоткаш искиткеч. ышана ул. Ремзил абый, экспонатлары һичшиксез, менә искиткеч. Оештыручылары да афәрин, ниме? Ну мин сиңа әйтәм, менә яшьләр алар бара каяларга уңайлы. Җитәкчеселәре бармагач, әле шундый мөнәсәбәте булгач, гади әгъзалары Юк, без барабыз, без барды, карап Без чыктык. барабыз, безнең өчен ул әлбәттә Кызык кызык. булмаган Кызык, бит әйе. Кызык. Юк, Юк, кызык без булган. яшь- Мин әйтәм, яшьләр яшьләрне кызыгы ничек белән. җәлеп итәргә дим. Нә, Ысулын әйтәм. Тарих белән, бәлки шунда Нә, җир Рендель абый. китәргә. Ну тарих дип кычкырып тор, ничә кеше килер Казанга яныңа. килгәч, Кремльгә барып, шушы тарихи әйберләрне карамыйча китү бит инде мөмкин түгел. Синең өчен мөмкин түгел, Ремзия, минем өчен мөмкин түгел. Дөнья алсак, ул бик төрле. Анда бар кешеләр кем өчен бу мөмкин, бар кешеләр кем өчен бу мөмкин түгел. Һәм бу дөнья шундый төрле итеп кабул итәргә кирәк, һәм кызыктыра белергә кирәк андый кешеләрне. Мин бер мисал гына Менә карагыз, музей быел Мәскәүдә Серовның картиналары өчен чираттырдылар. Инде хәзер Айвазовский рәсеме өчен Беләсезме ни өчен чираттырдылар? территория чираттыралар. Ни өчен чираттырдылар? Ни өчен? Хәзер шундый моданда. Юк, Владимир Владимирович Путин килеп китте бит анда Серов. Менә хәзер Айвазовскийга килмәгән Путин, ләкин билет алдан интернеттан сатыла. Мәскәүдә урыс сәнгатының, урыс Россия сәнгатының, сынлы сәнгатының тарихын һәм рәсемнәрен карарга рәхәтләнеп мөкиббән китәләр. Безнең тарихыбыз, безнең сәнгатыбыз музейларда, китапханәләрдә ята, без үзебез күрәсен базарга киткәнбез. Ну, Мәскәүдә хәзер килгәч, Яшьләрнең елдан аннан соң бездә дә шулай ук булачак, димәк. Иншалла. Әле һәр хәлдә качебник Евразии, Кубрат хан хәзинәләре, Алтын хәнҗәләре, аларның һәр предметы, алар милли үзаңны сискәндереп уятып җибәрә торган әйберләр бит. Казанның әһәмияте, ягъни безнең яшьләребез милли үзаңын ныгытса, үзебезнең Татарстан мәдәнияте, мәгърифәте, тарихы мөмкинлеге белән кешеләр башкача бар иде. Әйе, без аны белән килешәбез. Шуңа күрә дә, мәсәлән, Акыл фабрикасы проекты безнең Казанның 1000 еллык музееның залында уза. Бик шәп музей. Ниндидер конференц залда түгел. Шундый музей эчендә һәм ничә басары булдым Закировның. 100-150 кеше килеп, алар һәр вакыт әйтәләр, без белмәгән идек монда шундый музей яхшы бар икән дип. Соңгысы син үзең катнашны Ремзил абый нидә, Дәүләтчелек музеенда. Менә шундый ысуллар кирәк җәлеп итәр өчен. Хөрмәтле караучылар, тыңлаучылар, август башында булачак яшьләр форумында тикшерәсе, бергә киңәшәсе әйберләр күп. Милли үзаңны ныгыту, телебезне коткару буенча, әлбәттә бер төркем яшьләр генә бөтен дөньядагы татар яшьләрен күтәрә алмый, ләкин аларның вәкилләре Казанда җыелачак. Безнең үзебезгә, үзебезнең интернет алдында, телевизор аппаратлары алдында, китаплар алдында тереләсебез, берләшәсебез бар һәм бу эшкә бергәләп керешергә кирәк, шулаймы? Әйе. Идәгез бәхәсне дәвам итик инде егетләр белән, кызлар белән җыелгач. Һәм мондый бәхәсләр булачакмы? Тагы кискен проблемалар булачакмы Шуңа форумда? күрә менә без секцияларны шундый классик форматта уздырмыйбыз бу юлы. Без аны Акыл фабрикасы рәвешендә уздырабыз. Ул инде бәхәсләр, әңгәмәләр, пленар утырышлар рәвешендә булыр. Biz de аңларбыз, бу нинди акыл фабрикасы, нәрсә чыгара ул, яны фабрика дип әйтәбез. Хәзергә сезгә рәхмәт карагызга, сезгә килгәнгә, Дөнья студиясе бу тапшыруны тәмамлый.